Шуңа ки, беренче ки, Зәлия Нурәхмәтованыкы. Сүзләре авторы. Менә Зәлиягә зур рәхмәт әйтәбез. Зәлия Нурәхмәтова. Ә киен язган иде минем хатын. Рузилә Сафина кие. Булды бу. Игътибарыгызга. Ну, ничек хәлләр Мәскәүдә? Яхшымы? Яхшы, Аллага шөкер. Ну, минем традиция буенча беләсем килә, кайсы төбәкләрдән җыелдылар икән бу матур яңа залга? Әйме? Татарстаннан чыгышлары белән бармы монда халык тамашачы? Юк, Татарстан, Казан, Татарстан, Татарстан әйдә! Яхшы, Татарстан. Башкортостан, бармы Башкортостан? Алла, Салават Юлаев Акбарс хәтле булып киттеләр болар. Так, Нижний Новгород, Сергач. Болар һаман да шулай икән әле. Болар һаман да бирмиләр беренчелекне. Молодцы, Сергач, Нижний Новгород. Молодцы, молодцы, рәхмәт, рәхмәт. Менә иң актив халык. Менә иң актив, иң дәртле, иң кыю. Ә? Иң дус, тату халык, мишәрләр. Ә? Булып булмады. Ну, туып булмады мишәр булып, нишлисең? Әмә, шуңа күрә дөньяда мин ике генә шәһәрне беләм матур. Дөньяда мин ике шәһәрне беләм. Берсе аның Казан беренче урында. Икенчесе Мәскәү.